Шигъриятте яратучылар уны Насип Хакмар дип белә. Берәүләргә уның хис-тойгыларга бай мөхәббәт шигырьләре охшай, кемдилер тәрән мәгънәле, киная белән әйтелгән юлдары уйландыра. Тус фикере хукландыра. Әйткәндәй, Насип Хакмаров былтыр Салават Йыйыны Республика сәнәр бәйгеһендә 2нче дәрәҗәле дипломга лаек булды. Был үзе үк уның шагыйрлык осталыгын раслай. Утыр темаларга бик еңел яза. Мин аның шигырьләрен укыгам, онда сәсәнлек күбрәк дип уйлыйм һәр вакыт. Чөнки ул сәсәнлек капыл гына шигырьләре сыга, улар йырлап торалар. Насип Хакмаров иҗатка мәктәп елдарында ук тотына, тик уны үстерергә генә форсат булмай. Иҗатка кабаттан килүен ул яшь композитор Азат Искужинга бәйләй. Сибай сәнгать колледжында укып йөргән егет якташынан үзе иҗат иткән көйгә шигырь язып бирүен һорай. Biz senin bilen durulana uşlatıp teren мәгънәле şiirler yazdıgına hem ben bu bizim birinci yerimiz buldu bütünde. Allah'a şükür biz birge işlegenimizden min şartman. Allah verə bizim işlerine heşler. Köweli hiňe oňuşlar tileyim. Rahmet size ağayım olmadan. Иҗаттан тыш Насип Хакмаров җәмәгать эшләрендә лә бик әүдем катнаша. Мәргән һүзле, үткер каләмле иҗатчы үзенең шигырьләрендә ла ил йортыбызга, милләтебезгә калган проблемаларны еш күтәрә. Көйдәр сара, үзе йырлай. Һәм шулай ук бик матур шигырьләр иҗатта. Бигрәк тә уның машы Азат Искужман бергәләп иҗат итүләре миңа бик охшай. Чөнки Насип Хакмаров шигырьләр яза, Азат Искужин уга көйдәр яза. Авыллы Фәнис Сербаев безнең тагы бер шагыйрьсебез башкара. Менә алар үстаган һәм матур итеп шундай теге үстаган булып алдылар. Шуның өчен мин алар өчен шатмын. Үзебезнең егетләребез өчен, башкорт егетләребез өчен бик шатмын. Насип Хакмарның иҗатында шулай ук туган як, туган йер темаһы зур урын биләй. Шагыйрь әйтүенсә, уларга иң дөрес баһаны укучылар бирә. Газетында басылганым бар. Шулай ук Башкортстан газетына беренче тапкыр үзебезнең Урал аръягының актив егетләре турында язып сыктым. Менә Азат Кустым турында, Фәнис Сербаев турында яздым. Шоңкар Яшьтәр журналында арык кына шигырьләр сыкканы бар. Шулай ук Агадер журналында сыкканы бар. Шул төрле басмаларда сыгып торам булай. Булай менә интернет селтәрләрендә яңа шигырьләремдә бассам, анда шул ик беренче улардан фикерне калам. Шулай ук яңа шигырь яздан һәм гаиләмә укып ишетәм. Шул кемнесе карайында. Усрашуда катнашучылар иҗатчының киселе яңгыраган һәр шигырен йотлыгып тыңланы, йыр көйләренә моңланды. Һәр сыгыш ихлас алкыштар белән узатылды. Гөлсәрия Билева, Радмир Исанголов, Роман Корнев, Яңлыктар хезмәте.